Хәерле көн, дусларым! Без татар халкының милли ризыгы булган төш, кайбер чәкчәк дип атыйлар, төш пешерергә әзерләндек. Төш пешерү өчен безгә кирәк йомырка, әз генә сода и аш тозы һәм он камыр басу өчен. Менә без 4 йомыркадан, аның 3 йомыркасын, 3 йомырканы ватабыз. Силикон. Ә берсесенең только сарысын гына салабыз. Агыннан айырабыз да, менә сарысын гына. Әз генә сода и тоз салабыз. Һәм шушыны болгатабыз. Болгатабыз да он салып камыр басабыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Камырыбыз булырга тиеш токмач камырыннан йомшаграк. Шундый булганда безнең төшебез бик тәмле килеп чыгачак. Башта югышы беткәнче венчик белән болгатабыз. Аннан соң кул белән басабыз. Элек төшне пешергән вакытта остасы килә иде. Аңа элек язылып куялар иде баштарак. Аннан соң ул килеп туйларга, ашларга пешереп китә торган иде. Ә миңа дәү әнием өйрәтте. Без хәзер йомшак булганчы камыр басабыз. Менә камырыбыз әзер булды. Шундый йомшак камыр булгач, ул камырны пакетка салабыз да холодильникка бер ярты сәгатькә ял итәргә куябыз. Камырыбыз әзер, ярты сәгать холодильникта ял итте. Без хәзер шул камырны алып, икегә бүлеп җәябез. Мин төш пешергән үзем бик яратам. Минем балаларым төшне бик яратып ашыйлар. Төшкә камырны юкайтырып җәябез. 2-3 миллиметр булырга тиеш. Камырны хәзер кисәбез. 3 сантиметр киңлектә полоскалар. Шушы камырыбызны кисәбез озынчага, токмач кискән шикелле. Менә шушындый размерда тешләребез булачак. Төшне кискән вакытта мин пицца кисә торган пычак белән кисәм. Миңа аның белән бик уңайлы. Маебызны кыздырабыз. Эченнән көбекләре чыгып беткәнчә кадәр ул кызып торырга тиеш. Менә хәзер камырымның икенче кисәген җәябез, икенче кисәген кисәбез. Бу чәкчәк пешерүнең бер авырлыгы да юк. Хәзер авылларда күкәй бар, бал бар, он бар, Аллага шөкер. Безнең үзебезнең умарталарыбыз булгач, безнең балыбыз үзебезнеке, юкә балы. Менә икенче камырым да әзер булды. Хәзер икенче камырымны да шулай ук 3 сантиметрлы полоскалар кисәм дә соломкалап турап куям. Менә безнең майыбыз әзер. Һә камырыбызны салабыз кызган майга. Шуны алсу су булганчы пешерәбез. Бер 2-10 секунд. Майыбыз кызган булгач, камырыбыз тиз пеште. Һәм ул майда сеңдерми. Шундый җиңел әзерләргә. Әзерләргә шуны җиңел, тиз пешә торган ризык. Камырыбызны пешердек, ул әзер булды. Чәкчәгебезне җыелсын өчен без аңа ширбәт ясыйбыз. 4-5 кашык бал салдык. Бал күп булган саен чәкчәк тәмлерәк була. Шуңа 1-2-3 кашык шикәр комы салабыз. Тагын 1 кашык су. Әзрәк артык булса ярый. Шушы ширбәтне газ өстендә кайнатабыз. Бу Әзрәк кайнагач, тикшереп карыйбыз. Ширбәтебез сузыла торган булырга тиеш. Шундый булганда гына чәкчәгебез җыелып торачак. Без ширбәтне салкын суга тамызабыз. Ул шул салкын суда шарик булып таралмыйча торырга тиеш. Ширбәтебез әзер булганчы, без чәчәк җыя торган тәлинкәбезнең төбен майлыйбыз. Шулай иткән вакытта безнең чәкчәгебез тәлинкәбезгә ябышмаячак. Чәкчәгебезне җыябыз, ширбәтебезне салабыз да, әзер ширбәтебезне салып, болгатабыз. Бөтенесе дә сеңсен. Хуш исләре. Моннан бал исе дә чыга, шулай бит? Моннан бик тәмле бал исе килә. Хуш исләре аңкып тора. Чәкчәгебезне кулыбызны салкын суга тыгып, формага кертәбез. Шулай булганда чәкчәк матур да була, нык та була. Менә, дусларым, чәкчәгебез әзер булды. Ашларыгыз тәмле булсын, чәйләрегез чәкчәкле булсын.